Шығарылышыбызны дәвам итәбез. Әйтеп үткәнебезчә, Казанда Бөтендөнья татар конгрессының 8-нче съезды үзенең эшен дәвам итә. Бу уңайдан сезне әлеге чарада катнашучы делегатларның берсе, Мәскәү татарлары штабы җитәкчесе Рөстәм Ямалиев белән актуаль әңгәмә тәкъдим итәбез. Аны журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Рөстәм әфәнде. Хәерле көн. Сез менә татар иҗтимагый тормышының үзәгендә кайнаган конгрессның 30 еллык тарихында бөтенләй диярлек бергә атлаган кеше буларак Казанга нинди уй фикерләр белән килдегез съездга? Бу съезд булачак билгеле, и без аңар 2 ел элек әзерләнә башладык. Беренчедән без YouTube канал менә бу съездга була 30 ел ВКТга YouTube канал оештырдык. Махсус. Да, шуңар, значит, без 7 кешене, башта без уйлаган 30 кеше 30 ел дип. Оннан соң менә бүген YouTube канал DL16-та безнең 100 видео бар. Менә алда без 7 кешеләр, беренче съезд булган, икенче, өченче, дүртенче съездга булган кешеләр татар милләт турында, тел турында фикер йөртә торган, мәгънә белән укый торган, аңлый торган, мөрәҗәгать итеп инде. И без шуларда, шул 100 роликта без сүзне күтәрдек, нәрсә без дөрес эшләмәдек. Нинди без эшләп бетермәдек. Менә нәрсә эшләясе безгә? Кайда безнең гаепләр, кайда безнең нәрсә? Нәтиҗә чыгарырга тырыштыгыз. Да, шулай итеп шундый анализ белән безнең 100 видео бар, ансы бер. Икенчедән без хәзер күп шәһәрләрдә җирдек, кешеләр белән. Менә мин бик күп мәктәпләрдә җыймын хәзер, яшьләр белән сөйләшәбез. Ишлардан мин мөрәҗәгать җыеп, без шуны менә 36 пункт безнең менә урысча и 20 пункт безнең икенчеләй фикерләр татарча инде. Менә аларны без съездга әзерләп бирдек и бик инде өметләнеп, хисләнеп калабыз. Менә ВКТ аларны карап, резолюциягә керттер дип. Иншалла шулай булсын. Менә баштагы коронавирус хәтерлисез инде, моннан 2 ел элек безне бөтенләй тормышка икенче төрле күзәткән карарга өйрәтте. Хәзер менә махсус операция дип әйтәбез. Менә бу вакыйгалар милләт тормышына йогынты ясамыйлармы? Безнең милләт тормышындагы принципларга каршы килмиләрме? Без күбрәк очрашырга тиеш, аралашырга тиеш, бергә кич биреп. Менә бу съездның монда, менә бу бүген менә бу оештырган съезд, аның мәгънәсе икенчелей, менә бу спецоперация вакытында, ул менә мондай съездлар, алар кирәк, аның дәрәҗәсе икенче. Менә монда бөтен Россия, татар, зур шәһәрләрдән, Средняя Азия, чит илләрдән килде кешеләр. Менә алар безгә без бергә килдек, бергәләштерү, дуслаштыру, аңлашу, фикер белән бергә ул безгә көч бирә. Менә монда бит без делегатлар, менә без барыбыз да хәзер шәшреп, бөтен шәһәрләргә барып инде, республикаларга, шунда менә бу кәефне, монда булган мәгънәле сүзләрне, монда анда үзебезгә барып, без аларга җиткерәбез сүзләр генә түгел, ә кәеф, нинди монда кәеф, нинди максат, нинди монда фикерләр инде менә шуларны. Шуңар менә мондай спецоперация вакытында менә дәрәҗә бу съездның үсә. Менә делегатларыбызның берсе матбугат битләрендә мондай фикер җиткерде. Мин делегатлар арасыннан карыйм да, яшьләрнең аз булуы минем күңелемне борчый, чөнки милләтнең киләчәген барыбер дә уллар белән бер рәттән яшьләр дә кайгыртырга тиеш дип әйткән ул фикерен. Сез бу фикер белән килешәсезме? Мин бу фикер белән килешәм. Без бит мәктәпләрдә җыйбыз, яшьләр белән сөйләшәбез. Менә минем бүген безнең бүген бар 45 бала. Ул баланы без сайладык мәктәптән. Менә шул 45 арасында балалар, алар икенче балалар. Аларның күз караулары, уйлаулары гел икенче алар. Менә шулар арасында без уйлыйбыз, Индус Тагиров бар, Минтимир Шарипович бар. Милләтне кайгыртып, личность булып, Рустам Нургалиевчлар арасында бар, Василий Шахразеев бар. Менә аларга шаныш безнең. И менә шул балаларны 9-нчы, 10-нчы, 11-нче класс киләчәктә булардан кирәк үстергә жаңа поколение политик, идеолог, татар телен саклый торган, киләсе буыннарга тапшыра торган, менә аларны бер пичмакка утыртсак яхшы булыр. Алар мәктәп укучылары. Бар бит шундый сүз миллилек, рух.
мәгәнә шундый менә рухлы, мәгәнәле миллилик кешеләр инде, менә алар яшьләр арасында бар. Без хәзер кайткач Мәскәүгә, аларга бөтен нәрсәне сөйләйбез, тапшырабыз. Ну менә үзләре монда шул безнең белән бергә аралашып, безнең белән кәеф безгә бүлешеп инде, ул яхшырак булыр. Bunlar köşevşede cengilerek bular idi hem alар şundan da bizim bu ılrak buğunlarının tecrübesinde ortaklaşır kaybet bular idi bitmek şabası indi. Әйтәп, менә шулай да, безгә шундый эш апарга кирәк. Резерв дигән сүз бар да. Резерв менә нинди без кешеләр, эшләр, нәрсә без эшләргә хәзер бөтенсен бергәләп без шундый кирәк инде бергәләштереп эшләргә. Менә һәрбер татар, һәрбер үзенең урынында нәрсә ул эшләде. Менә ул утырсын, уйласын, дуслар белән сөйләшсен, туганнар белән, күршеләр белән, татарлар белән нәрсә ул бүген тагын эшләйлә. Менә бүген нәрсә ул иртәгә эшләйлә. Нәрсә ул татар милләт өчен, татар тел өчен менә былтыр ел буе нәрсә ул эшләгән. Уныкларын өйрәткәнме, балаларынмы, татар җырларынмы, нәрсә ул менә милләт өчен шулай иттереп, хәзер шундый вакыт һәрбер бездән ултыра, и безгә тырышып инде эшләп, и киләсе буыннарга татар телен, милләтне тапшырырга кирәк. Амин, шулай булсын. Игелекле эшләрегез дәвамлы булсын дип әйтәсе килә бу дигән соң. Рәхмәт яңгымагыз өчен. Сау булыгыз.